Дәүләт һәм республика халыклары телдәрен үстерү, һаклау буенча Башкортстан башлыгы грантын алган проекттар үз эшен башлана. Еңүчеләрдән береһе Башкортстан Язучылар союзының Йәнле һүд проекты. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы Башкортстан Язучылар союзы рәисе Зәки Алибаев. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Зәки Арсланович, шулай итеп, Йәнле һүд проекты республика башлыгы грантына башкарыла һәм уның максаты бурыстары белән таныштырһагыз ине. Иң беренче шуны әйтеп китәргә кирәк, республика халыклары телдәрен үстерү буенча ярай хук менә байтак кына эшләр эшләнә. Менә шул яһәттән Башкортстан Язучылар союзында ла инде безнең үз юнәлеш башкорт телле язучылар, рус телле язучылар һәм татар телле язучылары. Һәм ошо халыкларның телдәрен үстерү буенча ниндәйдер эшләр һәрвакыт эшләнеп бара. Менә бу Йәнле һүд инде бөтенләй тагыла яңа проектларның бере. Бында без һәрвакыт үзебезнең алга максат куйганыбыз бит инде милли телдә иҗат ителгән әсәрләрне Россия кимәленә һәм дөнья кимәленә җиткерү. Әлбәттә, уның бердән-бер юлы тәрҗемә эшләү. Һәм менә ябай гына тәрҗемә түгел, конкурс нигезендә югары кимәлдәге тәрҗемә. Һәм менә без әгәр дә Рәшит Назаровты тәрҗемә итәбез икән, ошо кимәл югарылык хакланырга тиеш башка телдәрдә лә. Менә ошо юнәлеш турында күптән уйланып йөрөйник инде. Менә тап менә ошо проектка безгә ярдәм итте дип уйлайбыз инде. Менә артабан ошо безнең Башкортстан Язучылар союзының 10 номинанты еңүчесе буласак. Әлбәттә, бик күп язучылар катнашачак, прозаиктар, шагыйрьләр, драматурглар. Менә шул 10 номинантты еңүчеләрне йыйнап алгач бит инде безнең Рәсәй һәм Рәсәйдәге Мәскәү тәрҗемәчеләре тарафыннан тәрҗемә иттереп, елның адагына тиклем 2021 елның адагында без мотлак рәвештә ошо тәрҗемәдән китап эшләп сыгарга тиешбез. Артабан инде республика Рәсәй кимәленә күтәргә тиешбез. Бу бер юнәлеше булса Йәнле һүднең, икенче юнәлеше әлбәттә менә бу эшмәкәрлектә ниндәйдер кимәлдә халык арасына тарату, эшмәкәрлек турында башкалар белән килешеп һөйләшү өчен инде без 21 Буат язучысы дигән форум үткәрергә ләйинабыз. Әлбәттә, заман башка, заң башка диләр. Менә бүген иҗади мөхитте элеккесә генә күз алдына китерү түгел, иҗади мөхиттә ниндәй юнәлештәр, ниндәй идеялар, ниндәй ынтылышлар булырга тиеш, тап менә ошо форумның аерым программасына кертеләсәк. Билдәле булуынча, Башкортстанда әле менә башкорт теле укытучыларның форумы бик йәнле үтте. Һәм бу форум турында кайда гына барһабыз да ыңгай фикердәр ишетәбез. Менә тап иҗатчыларның да форумы ошондай площадкала иҗатчыларда йып, артабан инде иң беренче 21 буатта яшәгән язучының иҗади мөхите, артабан ынтылышлары, гомумән башкорт телен үстерү буенча тап менә ошолар хакында һөйләшү каралган дип каралгайны. Әйттегез, тәүгелешендә иҗатчылар арасында ниндидер конкурс сымак буласак оештырыла дип. Унда барыла катнаша алам, әле бары тик Язучылар союзында торган агзалар гына катнаша аламы? Без менә бында номинантларны билдәләдек, чөнки безнең Башкортстан Язучылар союзында гына торган 270 язучыбыз бар. Иң беренче менә буларда инде профессиональ язучылар арасында бу ярышта үткәрергә булдык. Бу бер. Икенчедән, менә һуңгы елларда безнең тәрҗемә дип һөйләһәк тә бит инде профессиональ язучылар, шулай ук менә безнең белән булмаган язучылар да бар. Мин юк бушка гына Рәшит Назаровның исемен телгә алмадым. Менә Рәшит Назаровның бер генә лә шигыре профессиональ кимәлдә тәрҗемә ителмәгән. Ул безнең башкорт шигъриятының иң югары лыкты билдәләүче шәхесләрнең бере. Шуның өстендә инде менә без ошондай авторларга бигрәк тә игътибар итәргә уйлайбыз. Тәрҗемәләргә кемнәрне ялып итәргә теләйсез? Кайдан ялып итәһегез? Әлбәттә, тәрҗемәләргә менә без Мәскәүдә йылыштарда булганда, Россиянең башка төбәкләрендә булганда инде улар һәрвакыт әйтәләр, менә милли телләрдә тәрҗемә итү шулай ук инде бик кызыклы, үзенчәлекле. Мәсәлән, Мәскәүдә Ярославльдә яшәгән Мәхмүд Халилов, Астрахань калаһында яшәгән, Мәскәү калаһында яшәгән тәрҗемәчеләрне ялып итеп, ниндәйдер бер зур, матур, бер генә төрле тәрҗемә түгел, берничә вариантта. Чөнки без беләбез, һәрбер язучының үзенең стиле була, һәрбер язучының ошо телдә тулыһынча иткереп бирү юнәлешләре бар. Шуның өчен инде бер генә төркем түгел, берничә төркем тәрҗемәчеләрне ялып итәргә уйлайбыз. Буны һәр әйттегез, башлыса өстенлек Язучылар союзында торган агзаларга бирелә дигез. Bundan тыш без беләбез, республикадан ситтә каләм тирбәтүче авторлар да бар, һәм һуңгы вакытта агза булып тормаган союзда, әмма шул вакытта интернет аша үз укучыларын тапкан әүдәм авторлар бар.
уларды сакыраһығыҙмы был конкурста Әлбиттә, менә был нәйҙәр беҙҙең Силәбе өлкәһендәге ижадсылар бик күп. Магнитогорск ҡалаһында, беҙҙең Башҡортостандан ситтә, Ростов-на-Дону ҡалаһында. Менә был беҙҙең менән һәр ваҡыт бәйләнештә торалар. Бигерәк тә беҙгә шатлыҡлы инде Пермь крайындағы хәҙер менә беҙҙең башҡорт яҙыусылары бар. Уларҙы ла беҙ йәлеп итәсәкбеҙ, сөнки беҙҙең ныҡлы бәйләнештәр булдырылған. Улар беҙҙең менән һәр ваҡыт аралашып, бәйләнештә торалар. Улар үҙҙәренең ижад емештәре менән беҙ менән һәр ваҡыт уртаҡлашалар дип әйтергә мөмкин. Ниндәйҙер йыйынтыҡ туплау күҙеңдә тоталармы? Әлбиттә, йылдың аҙағында мотлаҡ рәүештә менә беҙҙең был эшмәкәрлек йыйынтыҡ формаһында донъя күрәсәк. Был конкурстың маҡсаты һеҙ башҡорт әҙәбиәтен Рәсәй кимәлендә танытыу тинегеҙ, шулай бит? Рус телендә тәржемәләр менән, бәлки уның тағы бер маҡсаты бардыр, нисектер авторҙарҙы әүҙемләштереп ебәрергәлер? Менә был үҙенән үҙе шулай тора инде, сөнки менә беҙҙең 2020 йылда ҙур ғына йыйынтыҡ, еңеүҙең 75 йыллығына арналған йыйынтыҡ Белоруссияның Минск ҡалаһында донъя күрҙе. Һәм мин бик шатмын, ана шул Белоруссия сыҡҡан йыйынтыҡта беҙҙең 5 башҡорт әҙибе ҡатнашты. Менә шуның һымаҡ ниндәйҙер теге конкурстар үткәрелеп тора, һәм Башҡортостан Яҙыусылар союзы һәр ваҡыт хәбәрҙар. Шуның өсөн дә инде авторҙар яғынан, яҙыусылар яғынан да әүҙемлек кәрәк. Сөнки бөгөнгө көндә алма биш ауыҙыма төшөп илһам көтөп кенә ултырып булмай. Алма биш ауыҙыма төшөп кенә көтөп ятып булмай. Иң беренсе менә шул үҙҙәрен әүҙемләштереп, артабан инде менә шул беҙҙең ниндәй генә платформалар бар, ниндәй генә форумдар бар, шунда ҡатнаштырыу. Менә беҙҙең әле Мифтахетдин Аҡмулла исемендәге Башҡорт дәүләт педагог университетында эшләп килгән беҙ үҙебеҙ башҡорттар халыҡ-ара платформаһында мотлаҡ рәүештә менә ошо шағирҙарҙың тауышы ишетелһен дип, беҙ әлегә замандаштарыбыҙҙың шиғырҙарын да яҙҙырҙык үҙҙәре уҡыуында. Был бигерәк тә уңайлы, сөнки кеше үҙе шиғырын үҙе еренә еткереп уҡый, һәм тере шағирҙы тыңлауы күпкә яҡшыраҡ дип уйлайым. Һәм тере шағирҙы тыңлауҙың бер төрө ул шағирҙар, ижадсыларҙың үҙҙәре менән осрашыу. Шулай бит, шундай ниндәйҙер форумдан тыш уҡыусылар менән осрашыуҙар ойошторолормы? Эйе, дөп-дөрөҫ, Гөлсимә, менә беҙҙең тәүге аҙымдарҙың береһе бит инде, менә ошо форумды иғлан иткәс үк тә беҙ Башҡортостандың 54 төбәгендә мотлаҡ рәүештә һәм республиканың ситтәге беҙҙең күпләп йәшәгән башҡорттар күпләп йәшәгән төбәктәрҙә лә беҙ мотлаҡ рәүештә бүләбеҙ. Әлбиттә, Башҡортостан Яҙыусылар союзының ағзалары бик күп түгел, ләкин беҙҙең әлегә әйткән 270 яҙыусы һәр береһе лә үҙенә маршруттарҙы һайлаясаҡ. Ул үҙәк союзы аша ойошторола һәм миңә ҡалһа, беҙ бүлеп сыҡтыҡ инде, яҡынса һәр бер яҙыусыға 3 район тура килә. Был райондарҙың мәктәптәре, был райондарҙың китапханалары, ғөмүмән менә район үҙҙәренең ошо яҙыусылар менән ниндәйерәк кимәлдә осрашырға тейеш, менә ошоларҙың барыһы тураһында ла беҙ алдан планлаштырҙыҡ. Менә был нәйҙәр инде аҙнаның икенсе яртыһында йома, шәмбе, кесәтна көндәре ойошторола. Бигерәк тә менә мәктәптәрҙә беҙҙең шәмбе көнө уҡыуҙар, дәрестәр булмағас, менә шул осрашыуҙарға бик ҡулай осорҙың береһе. Шуның өсөн дә инде беҙ бөтөн Башҡортостандың райондарын, ҡалаларын урап сыҡҡас, әлбиттә, менә шул күҙ уңында тотоп торабыҙ Силәбе өлкәһен, күҙ уңында тотабыҙ Ырымбур, Пермь крайын, Һамар һәм Саратов өлкәләрендә. Һәм был гранттың йыл аҙағында йомғаҡлау форумы һымағыраҡ форум ойошторабыҙ дип әйттегеҙ. Форумдың төп маҡсаты ниҙә? Бары тик яҙыусыларҙы йыйыу ғына түгел бит инде, ниндәйҙер уртаҡ мәсьәләләр, уртаҡ проблемалар тураһында ла һөйләшеү. Юҡ, менә был форум декабрҙа уҡ түгел инде, беҙҙең форум алғараҡ үтә, сөнки бына был йыл барышында беҙ инде иң беренсе кәңәшләшеп ала торған ҡор йыйырға тейешбеҙ. Менә шул 21-нсе быуат яҙыусыһы тигән ҡорҙа, уның инде 7 йүнәлеше буйынса. Менә бөгөнгө көндә ижади процесты, ижади тормошто нисегерәк итеп ойошторорға тап, менә ошо мәсьәләләр 7 пунктта ҡаралған, һәр береһенең үҙенең площадкаһы бар. Тап ошо менә площадкаларда беҙ инде эшләйәсәкбеҙ, һәм барыһының да үҙенең йүнәлеше бар. Әлбиттә, иң беренсе беҙҙең әлеге осор әҙәбиәтенә баһа биреләсәк, был бик кәрәкле әйберҙәрҙең береһе. Шулай уҡ артабан ижади процесс, китап сығарыу, нәшриәттең эшмәкәрлеге, халыҡ менән бәйләнеш, интернет селтәрҙәрендә ниндәйерәк яҙмаларҙы
урынлаштыру һәм интернет порталларның һәрвакыт эшләп тору, булар барыһы ла хәзерге замандың һораулары тап менә ошо безнең 21 буат язучысы дигән корда караласак. Бына хәзер һанап үткән ошо барлык булган этаптар, улар бүген интернетта төрле онлайн майдансыктарда шулай ук кемдердер укыта, кемдердер өйрәтә, ялеп итәләр, башлап иҗат итүчеләрде. Язучылар союзының үзенең бына ошондай онлайн майдансыгын булдыру күзеңдә тотылмаймы? Гомумән, Язучылар союзы бүген тагы нинди идеялар менән янып яшәй? Менә Язучылар союзының бик матур әле бар инде онлайн дәресләр биргән Лилия Каипова дигән безнең шагыйрәбез, драматург, язучы ул инде. Менә 1 ел алдан башлап ебәргәйне, 2020 елда. Уның инде үзенең матур аудиторияһы бар. Ябай гына ул эште башлап ебәрде. Ничек әкият язырга? Бу мәктәп балалардан башланыгыз. Мәктәп балалары өчен, чөнки менә был һорау ниндәй кимәлдә әкиятте касандыр язгандыр да һәм шул әкияттәр яшәй дип уйлыйлар. Ысыл мәгънәһендә безнең балаларның хыялдары шул тикем зур, күп. Менә ошо хыялларны әкият итеп кору өчен матур дәресләр алып бара. Лилия апаның дәресләренә мин үзем дә онлайн кереп утырып тыңлаганым бар. Бик кызыклы, үзенчәлекле итеп оештырылган. Балалар язамы әкият? Балалар яза. Менә был инде безнең махсус рәвештә шулай ук инде Өфе калаһы һәм Өфе районы нәйдәре укучылар белән башлап ебәргәнек. Хәзер республиканы яулап алды инде. Лукоморье дип атала. Александр Сергеевич Пушкинның һүзләреннән алынган. Менә ошо был нәйдәлә инде безнең форумда ла балалар өчен тәгаенләнгән инде. Өч телле башкорт, рус, татар телендәге иҗатчы балаларны бер корга туплаган. Димәк, онлайн мәктәпте хәзер балалардан башлаган, бына өлкән буын яшьләр өчен ниндидер тагы шунда онлайн майдансыклар бармы? Яшьләр өчен менә шулай ук әдәбиятка кызыксыну һуңгы елларда ярай ук артты дип әйтергә була. Менә безнең республикада сыгып килгән иҗтимагый әдәби журналларның бере Агыйдел һәрвакыт онлайн очрашулар үткәрә. Шулай ук инде мин бик рәхәтләнеп тыңлайм инде Янсура районы Ифәнгул авылында яшәгән Ратмир Дәүләтбаев инде Агыйдел журналында яки яңа гына сыккан әдәби әсәрләргә анализлау буенча зур площадка булдырды. Һәм шул площадкага Zoom да керәбез бит инде. Айына 1 тапкыр, айына 2 тапкыр менә бу очрашулар үтеп тора бит инде. Һәм яңа гына сыккан, әле генә мейестән сыккан әдәби әсәрдә менә һәрберенең үзенең фикерен генә түгел, әдүем фикер һәм артабан бу әдәби әсәрдә баһалау критерийларын да Ратмир бик матур итеп эшләгән. Ошо яһәттән караганда яңа тәнкыйтьче димәк, әдәби тәнкыйтьче. Ул режиссер менә ул тегә ниндәйдер кимәлдә әдәби материаллар менә һәрвакыт эшләй. Менә әле ул үзенең менә Гыйнвар агындагы очрашуга тәүдә алгайны Мөнир Кунафинның әсәрләрен, Әхмәр Үтәбайның әсәрләрен, шулай проза әсәрләрен алгайны инде. Хәзер инде үзенең райондашы Салават агайның әдәби әсәрләрен алган. Менә бу бик кулай әйберләрнең бере. Шуның өчен менә бүген сиктер ниндәй кимәлдә юелган дип әйтергә була. Очрашу өчен ниндәйдер бер аудиторияга гына йыелу түгел, ана шул онлайн форматта мөмкин булган тип кулланырга кирәк. Чөнки менә шул янле хүз яки изге хүз башкорт халкында элек-электән яшәгән ошо хүзне халык арасына таратырга һәм бу изге хүзнең киң таралу көсөн һәрберенә апарып yetkәргә. Чөнки менә шул Урал батыр таралган изге хүз безнең һәрберебезгә барып yetkәргә, иҗат аша, караштар аша, дөньяны танып белү аша барып yetkәргә тиеш. Чөнки менә шул башкорт теле безнең үзебезнең ошо тел белән килгән изгелек, әлбәттә ул яшәргә тиеш һәм һәрберебезнең кулагында яңгырап торырга тиештер дип уйлыйм. Рәхмәт әңгәмәгез өчен, эшегә дәвамлышлар теләйбез. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студияда Башкортстан Язучылар союзы рәисе Зәки Алибаев булды. Игътибарыгызга рәхмәт. Һау булыгыз.